Хәйрле көн Татарстан, хәйрле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июль айының 17-се. Туры эфирда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә. Безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур, файдалы көннәр теләп калабыз. Татарстанның халык артисты Эмиль ага Җәләлетдиновка әгәр исән булса 90 яшь тулган булыр иде. Җырчы юбилей кичәсенә хәтта әзерлекләр дә алып бара. Олы юбилейн сәхнәдә каршы алырга хыяллана ул. Ләкин ни кызганыч, март аенда арабыздан бакый дөньяга күчә. Тамашачы күңеленә ул иң беренче зур башкару сәләтенә ия булган җырчы буларак кирип калган. Яшь буын башкаручылар өчен үрнәк устаз. Республикабызның Милли музейында узган Эмиль Җәләлетдиновны искә алу чарасы да яшь буын иҗатчылар оештырган иде. Эмиль Җәләлетдинов Үзбәкстанның Сәмәрканд шәһәрендә туып үсә. Казан каласына укырга килгән талантлы егетне консерваториянең 3нче курсына ук алалар. Хезмәт эшчәнлеген Татар дәүләт опера һәм балет академия театрында опера солисты буларак башлап җибәрә. Аның менә шул бәрхет кебек баритон тавышы искитмәле, менә дөрес куелган, менә тиңнәр булмый. 60-нчы елларда ул анда менә чыннан да нитеп китә. Менә төп җырчыларның берсе була. Бөтен композиторлар монда ул Казанга килгәч аңа җыр язалар. Ул аңа багышлап, ул бигрәк тә Рөстәм Яхинның аның белән дә дус була, аның әйберләрен бик әйбәт белә. Шуннан ул бик шигъриятны ярата. Шигъриятны, күп шигырьләрне, Тукайны, Муса Җәлилләрне яттан белә. Менә ул кисек башларны сөйли яттан, һәм җырлый шунда ук, парадны сөйли. Ул шунда ук җырлый, һәм менә шушы парад Казанга килә, шушы кисек башлар картина булып килеп басалар тавышы белән аның. Эмиль аганың иҗади эшчәнлеге исә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе белән бәйле була. Биргә ул 62нчы елда югары уку йортын уңышлы гына тәмамлаганнан соң эшкә килә. Нәкъ филармониядә җырчының сәнгате чәчәк атада инде. Ул бик тә ихласлы, сәнгатьне ярата торган зыялы шәхсебез иде. Сәхнәдә дә бит инде аның һәр вакытта да муенында күбәләк булыр, өстендә затлы костюм булыр, шулай бит горур басып профессионал иҗатны, профессионал җыр сәнгатен пропагандалган, тамашачыларга югары зәвык индергән безнең сәхнә остасыбыз иде бит инде Эмиль ага. Аның белән телефоннан сөйләшкәндә дә ул бер кайчанда да җырламыйча калмыйдыр. Бер генә булса да һәр вакыт җырлап җибәрәдер. Яки Тукай шигырьләрен сөйлидер. Я булмаса, сәпитенә утырып тиз генә килеп китәргә филармониягә. Әле узган елларда гына ул Татар дәүләт филармониясына үзенең коллекциясеннән самавырлар җыярга яраткан бит инде заманда. Шуларның берсен бүләк иткән иде. Тәмле итеп шәйләр куеп, шулай итеп үзенең сыйлаган үзенең кунакларын дип әйтик инде. Шул елларның истәлеге булсын әле дип, әле бик матур чәйнегендә китереп биргән иде. Аннан соң үзенең затлы костюмнарының берничәсен китерде ул. Филармония солисты буларак, ул санап бетергесез концерт программалары белән чыгыш ясый. Репертуарына 500дән артык әсәр туплый. Ул татар композиторларының күп кенә әсәрләренең беренче башкаручысы була. Эмиль абый гомумән консерваториягә без консерваториягә укыган чакта безнең концертларга йөридер ул. Экзаменнарга йөридер ул. Шунда тыңлыйдыр ул, күрәдер яшьләр кемнәр бар икәнен. Теге ничектер дөресрәк алмасаң, ничектер менә бүтән нотаны җырласаң, Эмиль абый тыңлап бетергәч, экзамен кеш килеп әйтәдер, менә бу җырда булайрак, Рөстәм абый менә шулай дигән иде, дип әйткән чаклар бар иде. Аның бит әле ул экспериментатор, бүгенге көндә дә алмаса Насыйповның Тукай хәмнәре дигән циклыннан Эмиль абый менә иң беренче җырлаган аларны. Мин аның язмаларын тыңлап, менә өйрәндем әкрен-әкрен. Узгатмакчы булсаң халык күңелләрен, тибрәтмәкче булсаң игенечкә кылларын. Эмиль Җәләлетдинов инглиз, француз, немец, итальян, грузин, таҗик, үзбәк, казах телләрендә җырлар башкарган. Соңгы елларда да җырчы актив концерт эшчәнлеге алып барды. Шигырьләргә музыка иҗат итеп, еш кына шәһәрнең һәм республиканың төрле мәйданчыкларында балалар һәм яшүсмерләр аудиториясе каршында чыгышлар ясап яшәде. Сәхнәдә менә шулай кузгатмакчы булсаң халык күңелләрен дип җырлаган.
тамашачыга югары зәвык индергән безнең Эмиль агабыз да безнең күңелләрдә шулай сакланыр. Урыхы шат, урныш мактабызсын Эмиль агабызның. Нинди генә телдә, нинди генә жанрда булмасын, җыр сәнгатен бөеклекләргә күтәреп, әсәрләрнең бөтен нечкәлекләрен тамашачыга җиткергә омтылып иҗат иткән чын җырчы була Эмиль Усман улы Җәләлетдинов.